Казан хезмәт батырлыгы шәһәре. Әлеге мактаулы исемгә лаек 20 шәһәр исемлегендә Татарстан башкаласы аерым урын алып тора. Җиңү өчен нинди таләпләр үтәләргә тиеш? Без бүген онлайн режимда эшлибез, кунакларыбыз Skype аша элемтәдә. Хәерле кич, исәнмесез? Эфирда Таяны нуктасы тапшыруы, студияда Алмаз Гафиятов. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, дөрестән дә Казан әлеге исемгә лаекмы, юкмы, шуның хакында сөйләшәбез. Хезмәт батырлыгы шәһәре исеменә инде безнекеләр дә вакыла. Искәндәр әфәнде, ничек уйлыйсыз, кирәкме безгә бу исем? Һәм ул нәрсәләр бирәчәк безнең шәһәргә? Икеле сорау, әлбәттә. Бер яктан караганда бик зур дәрәҗә, ил күләмендә танылу, ил күләмендә ниндидер шундай дан шөһрәт табу. Икенче яктан, бераз мин бу андый нәрсәләргә гомумән елмайыбрак карыйм. Нишләптер бу миңа безнең совет үткән заманнарны искә төшерә. Без һаман да шул бер яссылыкта яшибез шикелле, яратабыз исемнәр, дәрәҗәләр алырга. Ул исем безгә нәрсә бирер микән дип уйлап утырырга, мактанырга яратабыз. Шулай да, әгәр дә без аның эчтәлегенә күз салсак, әлбәттә Казан бу зур исемгә лаек. Шулай дип әйтелә. Ләкин дөрестән монда бәлки тирәнрәк керергә кирәктер. Эчтәлегенә монда исем белән бит әле яңа мөмкинлекләр дә ачыла дигән сүз. Шәмсия ханым, ничек уйлыйсыз? Әгәр дә безгә бу исемне бирәләр икән, безнең өчен менә ниндирәк яңа мөмкинлекләр ачылачак? Һәм ул вакытта хезмәт куйган кешеләргә ниндидер бер дан кебегрәк тә яңгырамас микән бу? Без менә мактанудан биздек. Мактанырга иренмәскә кирәк, шуннан да үзеңнең шәһәрең белән, үзеңнең илең белән мактанырга кирәктер дип уйлыйм мин. Әлбәттә, ниндидер дан шөһрәтләр, өстәмә дан шөһрәтләр бирер микән дигәндә, ни аяныч безнең инде ул заманнарда, сугыш заманында тылда хезмәт куйган хезмәтчәннәребез бакыйлыкка күчте. Сугыш ветераннарыбыз инде күптән бакыйлыкта, аларның саннары 1-2 белән генә санала. Шул җәһәттән караганда безгә инде исән булып яшәүчеләргә, яшьләргә әлбәттә үзеңнең яшәгән шәһәрең белән, гомумән бөтен татар халкының Мәккәсе дип карыйлар бит. Менә мин бөтен дөнья татар конгрессының хезмәткәре буларак бик күп шәһәрләрдә булырга туры килә. Һәм татарлар безнең Казанга гомумән Мәккәгә караган кебек карый. Шул җәһәттән караганда әлбәттә тагын бер данлы исеме булу Казаныбызның бур өстенә нур булырга тиеш дип уйлыйм. Һәм монда әле бик күп кенә шул ук, мәсәлән, төрле оешмалар, чит илләрдә яшәүче, башка регионнарда яшәүче татарлар да үз тавышларын биргән иде, алар хакында без әле алга таба сөйләшербез. Әгәр дә менә тарихи аспектны алсак, Айрат, ничек уйлыйсың? Дөрестән дә менә без әйтәбез, сугыш ветераннары дип, ләкин күп очракта менә мондый фикер, шундыйрак фикердә ишеткән бар, нәкъ менә тыл хезмәтчәннәре ничектер икенче планда кала дип. Бәлки нәкъ менә аларның хезмәтен һәм аларның абруен күтәрүдә әлеге исемнең дә үз йогынтысы бардыр. Әлбәттә, менә хәзер исән калганнар арасында, ветераннар арасында күбрәк тыл хезмәткәрләре исән калды. Аллага шөкер, әле аларны күреп тә була, аларның батырлыклары турында да үзләренең азыннан ишетеп була. Әмма һәрбер шәһәр, һәрбер авыл дисәм ялгышмармын, үз көчен куеп илне җиңүгә алып барды. Шуңа күрә Казан ничектер әлбәттә аерылып торды үзенең масштаблары белән, үзенең җиңүгә керткән өлеше белән, әмма һәрбер яшәгән җирлек шулай үз өлешен бу җиңүгә кертте. Шуңа күрә кемдер ниндидер шәһәрләр бәлки үпкәләрләр, әгәр дә менә бу шәһәргә бирелде, нигә безгә бирелмәде? Андый нәрсәләр булырга мөмкиндер. Мин бик риза, бу безнең тарихыбызны күбрәк белергә мөмкинлек бирер. Яшәргә генә түгел, гомумән шәһәр халкыбызга, Татарстаныбызга үзебезнең тарихны тирәнрәк белергә мөмкинлек бирер. Мәсәлән, ни өчен менә Казаныбызда менә бу предприятиеләр барлыкка килде, ни өчен менә Казаныбыз шулай үсте, кайда аның бу алга таба да ниндер тәргиш бирде бит Казаныбызга, монда предприятиеләрнең күчүләре. Бу әлбәттә безнең өчен бик мөһим тарихи нокта булып тора һәм аны
искә төшертү миңа калса ул алга таба бик мөһим булыр. Хәзерге урында бераз тукталып видеоязма карап алыйк, аннары дәвам иттерербез. Казан шәһәренә барлыгы 70-тән артык завод, фабрика күчерелә. Монда танкка да, корабльләргә дә, самолетларга да прибор эшләнелә. Заряд, Катюша установкасына зарядлар эшләнелә, миллиард артык заряд җибәрелә фронтка. Безнең пароход завод тарафыннан. Кием салым, меховой курткалар, аяк киемнәр Спартак заводы эшләп чыгара, комбинат эшләп чыгара. Һәм барысы да биялиләр, оеклар, барысы да фронтка озатыла. Безнең белән шушы Казан шәһәренә мондый данлыклы исем алу, ул киткән кешеләр өчен генә түгел. Бик күп кешеләр хәзер уже безнең арадан юк. Әмма ләкин аларның туганнары кала, аларның балалары кала, аларның атлары кала. Бу алар өчен дә зур әһәмияткә бүләк булып торачак. Киләчәк гомерләр өчен бу тәрбияви чараның бер төп чарасы булып торачак. Аллаһ теләсә, менә шушы исем. Шуның өчен дә бу безнең оешма тарафыннан бер кат әйтеп үтәсем килә, бик хуплый торган эш, бу саваплы эш, бу халкыбыз өчен дә, бүгенге халкыбыз өчен дә, узган, үткән халкыбыз өчен дә һәм киләчәк халкыбыз өчен дә зур әһәмияткә ия исем һәм чара булып торачак дип фикердә калабыз. Искәндәр әфәнде, ничек уйлыйсыз, дөресендә тәрбияви чара итеп кабул итәргә кирәк булыр микән моны? Әлбәттә, менә монда мин Айратның сүзләрен бик хуплап сызыклар идем. Әйме, беләсезме, ул бит бер яктан мин теге шаяртудан башлап җибәрдем инде. Просто ирония турында да сүз алып бардым. Ләкин тирәнрәк карасаң, чыннан да Казан ул бит инде гомумән Россия тарихында, гомумән Советлар Союзы тарихында, бигрәк тә без менә Икенче дөнья сугышы вакытын алсак, гаҗәеп зур урын алып тора торган шәһәр. Менә мәсәлән, сугыш вакытын яңадан без искә төшерсәк, күпме батырлык, күпме каһарманлык күрсәткән безнең Казан халкы, нинди предприятиеләр монда яңадан ачылып, ничек эшләгәннәр, фәнни казанышларны искә алырга кирәк һәм күпме галимнәрне сыендырган безнең шәһәребез сугыш вакытында. Менә бик күп кеше белми торган тагын бер факт бар бит әле сугышның. Ул Казанский обвод дигән күренеш, ул 41-42 елларның салкын кышында яшь балалар, студентлар, хатын-кызлар, ныгытмалар каткан җирне чукып, казып, ныгытмалар ясаганнар, дошман килү ихтималын исәпкә алып, ул нинди зур каһарманлык күп кеше хәтта ишетеп тә белмидер, кызганычка каршы. Ләкин әлбәттә менә шундый нәрсәләрне без яшьләргә күрсәтергә тиеш һәм әлбәттә аларны без яшьләргә сөйләргә тиеш. Яшьләр тарихка карап горурланырга тиешләр. Һәм безнең шәһәребез ул бай тарихка ия шәһәр. Һәм әлбәттә яшьләр менә шәһәрнең урамнарыннан йөреп, шәһәрнең йортларын күреп, шәһәрдә яшәгән кешеләр белән аралашып, күбрәк өлкәннәр белән аралашып, менә шушы тарихка кагылып, үзенә күрә тәрбияви шундый бер функция үтәр бу күренеш дип саныйм. Һәм сонарга гына да игътибар итик, Казан сугыш чорында 139 сәнәгать оешмасы үзгәртеп корыла, үзәк һәм көнбатыш төбәкләрдән 70-тән артык оешма эвакуацияләнә дигән. Һәм Казанда 600-дән артык төрле корал җитештерелә. Туктаусыз патроннар ясау эшкә җайга салына дигән. Һәм һәр 6нчы хәрби очкыч Казанның авиация заводларында чыгарыла дигән. Дөрестендә бу менә шундый масштаблы һәм киң күләмдә Казанның әһәмияте турында сөйлим Айрат. Монда әле күп фактларны да эстә була, самолетлар гына түгел, очкычлар гына түгел. Әлбәттә, фәнни яктан без Казан ничектер икенче, өченче башкалага әверелгәнбез ул вакытта, шулай да дип әйтеп була. Монда мөһим кораллар да җитештерелгән, фәнни яктан да бик мөһим ачышлар уздырылган. Менә тагын да истәргә шуны кирәк, фронттагы һәрбер икенче җылы әйбер, ул Казанда җитештерелгән. Минем менә әбием мех фабрикасында эшләде. Бу вакытны бик шундый бер яктан авырлык белән дә искә төшерә иде, икенче яктан бу безнең гаиләбезнең мөһим тарихы булып тора. Хәтта әтием дә менә бу сугыш еллары алдыннан туган бала буларак моны
бу фактларны һәр вакыт искә төшерә иде. Бу гомумән, мәсәлән, Казанның шул бер өлешен алсак, Яңа Бистә өлеше, мин һаман аны ул тарихны әйтәм. Андагы кеше бу тарихны бик яхшы хәтерли. Һәм әлбәттә бу халык тарихы, халыкның хәтере шулай менә бу исем нигезендә ятырга мөмкин. Бары тик теге истән дәүләт ягыннан бара торган нәрсә генә түгел, ул чынлап та халык хәтере һәм ул безнең каныбызга синеп калган. Менә Дәрвишләр бистәсен алсак, анда Комс заводы, андагы халык, анда Ленинградтан күчкән кешеләр, алар һәр вакыт бу тарихны искә төшерә һәм әлбәттә безнең Казаныбызның күпчелек халкы менә бу Казаныбызның хезмәт батырлыгы белән бик тә яхшы таныш һәм миңа калса бу ниндер беленмәгән тарих кына түгел, чынлап дигәндә. Һәм тагын ниндирәк батырлыклар булган, моның хакында без рекламадан соң сөйләшербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяну нуктасы тапшыру. Без бүген Казан хезмәт батырлыгы шәһәренә исеменә лаекмы, лаек түгелме дигән сорауга җавап эзлибез. Шәмсия ханым, монда рекламага киткәнче без инде күпмедер дәрәҗәдә сөйләшә башлаган идек. Кешеләрнең батырлыгы турында менә Искәндәр әфәнде әйтеп китте, нәкъ менә геройлык турында. Һәм монда бит инде соннар гына түгел, әле кешеләрнең менә кешелек факторы да дип әйтәбез. Геройлык, фидакарлык нинди урын алып тора сезнеңчә әлеге исемне бирүдә? Bütün халык, бигрәк тә татарлар, мен инде бу очракта үземнең милләтем турында фикер йөртәм. Бу сугышта бик актив катнашканнар һәм шунысын да әйтергә кирәк. Бик күп рус язучылары безнең Татарстанда сыйыну тапканнар. Фәрит Яруллин, менә мин Фәрит Яруллин телемә килде. Фәрит Яруллинсыз да, бер Фәрит Яруллинсыз да җиңү килгән булыр иде илебезгә. Һәм Абдулла Алишларсыз, Муса Җәлилләрсез, алар сугышның беренче көннәрендә үк шушы илебезне яклауга басканнар һәм сугыш чорында 50-гә якын гына язучылар берлеге әгъзасы булуга карамастан, безнең Татарстаннан 144 кеше бит язучы каләм әһле сугышка китә һәм аларның күбесе сугыш кырында ятып кала. Әйтик, Королев безнең Казанда сугыш вакытында бит инде торып хезмәт итә һәм Айрат белән дә мин килешәм, ул әйтте бит, бөтен шәһәр, бөтен ил әлбәттә, бөтен шәһәрләрдә сугыш вакытында шу илебезне яклауга, тылда булсын, фронтта булсын, актив катнашалар, ләкин Айрат әйтә, менә үпкәләп куярлар башка шәһәрләр әйтик, үзебезнең Татарстандагы, ләкин әгәр дә Казанга бирелмәсә, кайсыдыр Россиянең шәһәренә бирелсә, безнең кәеф төшәргә тиеш бик каты. Чөнки безнең халкыбыз, Татарстаныбыз, Казаныбыз, инде без Казан дигәндә дә без һич шиксез бөтен Татарстан халкын күзаллаячакбыз, әгәр бу исем безгә бирелсә. Һәм без соңгы арада бит инде сөйлибез монда патриотлык, шулык ватанпәрвәрлек дип. Искәндәр әфәнде, бәлки нәкъ менә шушы төшенчәләрне дә әле яңартып җибәрү өчен ниндидер бер этәргеч бирерме бу? Килешәсезме? Мин килешәм бу сүз белән, бу фикер белән. Чыннан да мин һәр вакыт тарихчы буларак инде тарихи үткәннәр, заманнар турында фикер йөртергә тырышам. Һәм менә бу исем, мәсәлән, тарихка яңадан күз салырга, яңа караш тудырырга, ниндидер яңа кешеләр күрергә тарихта мөмкинлек бирәчәк дип саныйм мин. Һәм мин теге шундый бер сүзне һәр вакыт кабатларга яратам. Тарихны кабатлап булмаса да, тарихтан гыйбрәт алып була дип. Менә без Казанлылар, Татарстанлылар, татарлар, руслар, башкалар үзебезнең шәһәребезнең тарихына күз салып, үзебезнең республикабызның тарихына күз салып гыйбрәт алсак. Менә шушы исемне бирү гыйбрәт алу өчен бәлки бер яңа этәргеч булыр дип ышанасы килә. Ул бик зур шундый мәгънәгә ия дип саныйм. Һәм Россия Дәүләт Думасы депутаты Марат Бариев та үз фикерен белдергән иде. Тыңлап үтик, аннары дәвам иттерербез. Тиздән генә Мәскәүдә җиңү парады була һәм мин көтәм һәм белеп торам, ул парадта Казанда җитештерелгән вертолетлар, самолетлар Ту-22, Ту-160 Мәскәүдә
Кызыл майдан өстеннән очып китәчәк, бөтен дөнья алдында безнең Казанның инженерлары, рабочылары, менә нинди техникалар җитештерәләр алар, нинди булган белгечләр икәнен күрсәтә. Бу әлбәттә безнең өчен, казанлылар өчен бик зур горурлык. Шуңа күрә әйткәнемчә, Казан бу зур исемгә бик лаек һәм без әлбәттә аның җиңгәнен көтәбез, әмма ләкин андый шәһәрләр шушы ярышта катнашучы, шушы исемгә лаеклы булыр өчен көрәшкән шәһәрләр Россия күләмендә күп булыр дип уйлыйм. Казан җиңеп чыкса, бу Казанда бүгенге яшәүчеләргә дә, казанлыларга, аның тарихына да зур бүләк булачак, зур истәлек булачак. Казан җиңеп чыкса, ул җиңүнең бәясе һәм Казанның дәрәҗәсе тагын да зуррак, тагын да югарырак булачак. Казан, уңышлар сиңа. Менә әлеге сүзләргә кушылып, Айрат, ничек уйлыйсың, башка шәһәрләрдән ниндирәк өстенлекле яклар бар икән безнең? Һәр кеше әлбәттә инде үзенең шәһәрен мактаячак, һәр кайсы да әйтәчәк. Менә без керттек, әлеге җиңүгә зур өлешне без әлеге исемгә лаек дип. Менә син нәрсәләрне билгеләп үтәр идең? Әлбәттә, монда һәр яктан да Казан бу сугыш елларында әйдәп баручы шәһәр булган. Продукция җитештерү ягыннан да әйтелде инде, чыгышлар һәм утлы кораллар да, хәтта менә порохлар да, фән ягыннан да без илнең икенче башкаласына әйләндек. Мәдәни яктан да, хәтта белем бирү ягыннан да без менә нык үсеп киткән шәһәр булдык менә сугыш елларында. Шуңа күрә бу фактлар безнең шәһәребезгә фаҗигалы тарих эчендә булса да нык тәрбиш бирде. Шуңа күрә менә Казанның әлбәттә һичшиксез роле бик зур. Менә тагын бер кызыклы фактны әйтергә кирәк. 43 елда әле инде фронт Иделдән китте, әмма менә Казан өстендә немец самолет разведчигы чыккан һәм монда билгеләгән күпме ныктаны бомбалап була дип инде. Монда бик күп ныкталар ул билгеләгән, ул карта теге тарихи чыганак булып тора һәм менә дошман тарафыннан Казанны ничек итеп бәяләү итүе дә ул безнең мөһим рольне күрсәтә. Һәм монда бит әле шундыйрак фикер яши, нәкъ менә фронтта булган кешеләр җиңү китергән дип. Дөрестән дә без әйтеп киттек инде, ничектер икенче планга күчте дип. Тыл хезмәтчәннәре бит уйланып карасаң, нәкъ менә балалар, яшүсмерләр, шул ук хатын-кызлар беренче алгы планга чыга монда. Шәмсия ханым, сез килешәсезме әлеге фикер белән? Һәм нәкъ менә әлеге җиңүдә аларны да әле алгы планга булмаса да бер тигез дәрәҗәдә кую кирәк һәм менә әлеге исемне бирү ул әле шуңа тагын бер этәргеч ясарга мөмкин дигән. Һичшиксез бу фикер белән килешмичә булмый, чөнки уйлап карагыз әле, менә безнең хәзер 15-17 яшьлек егетләр, кызлар бик теге хезмәткә бирелеп, элеккеге кебек 10 яшьлек, 12 яшьлек балалар бит, менә без өлкәннәрне тыңлап карыйбыз бит инде. Хәзер әби булган, бабай булганнарны, алар сабыйлар. Менә Искәндәр әфәнде дә әйтеп китте, туңган җирләрне казып, ачлы туклы, үзләре ашамыйча, оек башларын бәйләп, көне-төне эшләп, шушы җиңүгә бит өлеш керткәннәр. Ул җиңү, әйтеп тә киттем инде, һичшиксез фронттагы сугышчыларныкы гына түгел, ул тылдагы менә шушы сабыйларның, хатын-кызларның, өлкәннәрнең дә һичшиксез җиңүләре. Аннары соң бүгенге көнгә дә игътибар итәргә кирәк. Инде сугыш заманында гына түгел, Казанның бүгенге көнендә алсак, менә мин үзем Россиянең ниндидер шәһәренә бирелеп, иң беренче, ал әлбәттә бара-бара инде башка шәһәрләргә дә бирелер, әлбәттә бу исем, һәм бөтен ил буйлап алганда лаек шәһәрләр шактый, ләкин Айрат та әйтеп китте, әле бүген дә безнең Казанны Россиянең 3нче пайтахты дип атыйлар бит инде. Мәскәү, Санкт-Петербург һәм Казанны атыйлар 3нче шәһәр итеп. Шушы җәһәттән караганда да Казаныбыз менә бүгенге көннән чыгып фикер йөртсәк,
искиткеч һәм һичшиксез менә шушы хезмәт батырлыгы шәһәре дигән исем алырга лаек шәһәр. Анда стелла куелачак. Әгәр бу исем бирелгән очракта җиңү анда салютлар биреләчәк диләр. Ләкин барыбер дә әгәр дә Казаныбыз шушы исемгә лаек булса, беренчеләрдән булып, менә хәзер быел ул бик тә дөрес булыр иде. Шунысы кызык, монда бит әле сез әйткәнчә башка шәһәрләр белән чагыштырганда башка регион вәкилләре дә нәкъ менә Татарстан өчен тавыш биргән. Монда 2 миллион ярымга кадәр тавыш җыелган дип әйттек, һәм аларның күп өлеше Казан әлбәттә, безнең республика вәкилләре, ләкин шулай башка регионнардан да тавыш бирүчеләр бар. Әлеге урында Ульяновскидан тагын бер видео язма карыйбыз, аннары дәвам иттерербез. Biz татарлар илебезнең кайсы гына төбәгендә, дөньяның кайсы гына кыйткасында яшәсәк тә, һәрвакыт Казан, Татарстан белән кызыксынып яшибез. Бу юлы да бөтен Россия күләмендә Казан шәһәренең хезмәт даны шәһәре исеменә лаек булу өчен тавыш бирергә кирәк дигәч, без үзебезнең Ульяновск өлкәсендә чыгучы Өмет газетасында газета укучыларга мөрәҗәгать бастырып чыгардык. Һәм ничек итеп тавыш бирергә кирәклеген аңлаттык. Казан өчен без тавыш бирергә тиеш. Чынлап та Казан әлеге исемгә лаек. Татарлар геройлар саны буенча да бит СССР буенча 3нче урынны алып торган. Шуңа күрә Казан шәһәре безнең тарихи ватаныбыз нәкъ шушы исемгә лаек булырга тиеш дип саныйм мин. Шуңа күрә әйдәгез бергәләп бөтен дөньяга сибелеп яшәүче кан кардәшләребез Казан өчен тавыш бирик. Бергә булсак без булдырабыз. Искәндәр әфәнде, менә тапшыру башында әйткән идек, ике яклы карыйсыз дип. Сез шундыйрак фикер яңгыраттыгыз. Дөрестән дә менә нинди йогынтысы булачак икән, әгәр дә без монда исемгә лаек булсак, менә нәрсәләр үзгәрергә мөмкин, һәм сез аеруча нәрсә көтәсез әлеге исемнән? Мин кабатланырмын инде яңадан, әйме. Менә Шәмсия ханым бик дөрес әйтте. Бу бит әле Казанны олылау, менә шундый исемгә Казан лаек булса, ул теге сугыш чорын искә төшерү генә түгел, ул сугыштан соңгы хәлләрнең билгеләве дип әйтик инде, бәяләнүе дип әйтик инде. Казанның үсешенең бәяләве. Менә сез карагыз, искә төшереп карасак, 60-нчы, 70-нче елларда мәсәлән мин әле Казан нинди ташланды хәлдә булган шәһәр итеп искә төшерәм. Ә менә соңгы 20-30 ел эчендә шәһәр ничек үзгәрде. Гаҗәп дәрәҗәдә матур Европа шәһәренә әйләнде. Европадан да кайвакыт üstünrük дип әйтер идем мин. Һәм менә бу шәһәргә, безнең шәһәребезгә исем бирү, ул менә шушы төрле буыннарның хезмәтенә үзенә күрә бер һәйкәл. Һәм ул безгә һичшиксез горурлык өстәр дип саныйм мин. Казанны танытуда үзенең ролен уйнар дип саныйм мин. Һәм безнең Казанда яшәүчеләргә, Татарстанда яшәүчеләргә тагын бер кат җигелеп эшләргә, киләчәк өчен, киләчәккә өмет белән карарга бер нигез булыр дип саныйм. Менә минем уйлавымча шулай. Айрат, димәк, Казанны хезмәт батырлыгы шәһәре итеп танытуда синеңчә нәрсә таяну ноктасы булырга тиеш? Әлбәттә, кешенең фикере, халыкның хәтере, тарихы монда таяныч була, һәм сайтта тавыш бара. Бу да безгә бер Казаныбызга бер таяныч булырга мөмкин. Һәм нәрсә бирә дигәндә, беренчесе ул Казаныбызда бик күп әле архитектур һәйкәлләр бар. Бу елларда төзелгән. Һәм менә бу исем безгә бу һәйкәлләрне яхшырак дәрәҗәдә саклап калырга мөмкинлек бирер. Бу беренче әйбер. Һәм икенче әйбер ул социаль эффектта күп инде сүзләр алып барыла. Ветеран бу елларда, сугыш елларында туган яки сугыш елларында бала булган әле әби-бабайларыбыз, аларга да ниндер күбрәк игътибар һәм ниндер акчалата да игътибар булырга мөмкин дип уйлыйм. Һәм бу да исем шундый социаль эффектта бирер дип өметләнәсе килә. Шуңа күрә һәр хәлдә Казаныбызга бу исем күп яктан булышыр дип уйлыйм. Ничек тавыш бирү булганы да видеоязмада карап алыйк, аннары дәвам иттерербез. Нәкъ шулай интернетка кирип, махсус сылтама аша Казан өчен тавыш биреп була, һәм күргәнебезчә инде анда һәр теләгән кеше моны башкару бик гади, авыр түгел, шуңа күрә барыгызда әлеге тавыш бирүгә өндәп калабыз. Безнең белән элемтәдә булганыгыз өчен барыгызга да бик зур рәхмәт. Дөрестән дә Казаныбыз беренчеләрдән булып әлеге мактаулы исемгә лаек булыр дип ышанып калабыз. Сау булыгыз. Татарстан тыл хезмәтчәннәренең бөек җиңү көнен якынайтуда өлеше зур. Казаныбыз әлеге мактаулы исемгә лаек булсын иде дигән теләктә сау булашабыз.
Исәнлектә күрешергә язсын.